Hayırlı gün muhterem televizor караучылар. Бүгін 23 октябрь дүшәмбе иртәсендә сезнең белән туры эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Ул гомере буе халкым дип яшәде. Ул бу вазифаны йөрәк аша үткәреп, кешенең күңел кылларына тия торган осталык белән башкарды. Шуңадыр ул үзе дә халкыбызның җанына, тәненә аерылыксыз илаһи бер моң булып урнашты. Үзе исән чагында төшерелгән замандаш сәхифәсендәге тапшыру халык шагыйре Разил Агавәлиевның рухына дога булып бар бирешсен иде. Бәхет атлы хыял дәүләтенә бара торгач туры юл салып, онытылган тормыш кануннары, онытылган хәтта усаллык. Кемнәр дошман, кемнәр дуссың миңа? Буталып ла биттем дөньяда. Шалқарт булып, киш йокыга талам, сабый булып, таңда уянам. Яхшыларын, моторларын гына җыеп куям җанга сүзләрнең, һәр иртәдә зәңгәр күккә баккач, зәңгәрләнә тагын күзләрем. Сәламләгән чакта кешеләрне, булмасын дип каты кулларым, саф чишмәгә барам, беләм чөнки дорфалыкны аның юарын. Бу сагадан сабый бала кебек атлап китәм тәүге адымны, бөтен дөнья миңа көлеп карый, бөтен дөнья шундый ягымлы. Урман кырлар тыңлый сүзләремне, һәр сүземә минем ышана, кешеләр дә көләч шат күңелле, бүленмәгән дуска, дошманга. Бәхет атлы хыял дәүләтенә карап барам үзем юл салып, бар күңелем тулы кояш белән, тамчыдай җанда усаллык, офык сала алтын бишегенә, мин саташам, тирлим, ут янам, шалкарт булып кич йокыга талам, сабый булып таңда уянам. Татар язучысы, талантлы шагыйрь, тәрҗемәче, күренекле җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе. Кем соң шундый өлгер кеше дисезме? Ул замандашыбыз, Татарстанның халык шагыйре, Дәүләт Советы депутаты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Разил Исмәгыйль улы Вәлиев. Ул әле искиткеч оста әңгәмәдәш, гаилә җанлы ир, үрнәк әти, бабай да. Буларның барысына ничек җитешәсең ул? Каян вакыт таба? Минемчә, өлгерлек аның канында, нәсел тамырларында. Мин ике төрле фикер ишетеп, ике төрле холыклы, ике төрле идеологиялы гаиләдә үстем. Минем әткәй кып-кызыл коммунист иде, үтә гадел коммунист, кешенең бер тиененә дә тими торган, ул колхоз рәисе булып та тарантасына бер уч пешәнде салып кайта торган кеше түгел иде. Әгәр дә мин тарантасыма бер кычак пешән салып кайтсам, аны колхозчылар арбасы белән, җигү белән урлый дип әйтә торган иде ул әнкәйгә. Һәм шул хәтле гадел кеше һәм бик әйбәт оештыручы иде. Ул 34 ел буена агроном һәм бик озак еллар колхоз рәисе булып эшләде. Безнең колхозда әнкәй исә кулак кызы. Менә бер ике бөтенләй, ике класстан дип әйтәм, ике сыйныфтан. Әгәр дә минем күңел ниндидер иҗатка тартылган икән, иҗат дөньясына кирип киткән икән, бу инде баба ягыннан, әнкәй ягыннан. Әнкәй ягыннан безнең иҗат кешеләре бик күп. Зөлфәт Хакимне беләсез инде, драматург. Аның бабасы белән минем әбиемне әнкәй ягыннан бер туган. Аннан соң Рафис Сәлимҗанов дигән язучы бар, Шаллыда, ул язучылар берлеге әгъзасы, сатирик та, ул бик матур хикәяләр яза. Ул да менә шушы нәселдән. Аны Хәйдәр Гайнетдин бар иде, ул да шушы нәселдән. Аннан соң тагын Хөсәйн Яхфаров бар, Түбән Камадан шулай язучылар берлеге әгъзасы, шагыйрь, ул да шушы нәселдән. Хәйдәр Гайнетдин аша Илһам Шакировлардан барып ташабыз. Менә ул нәсел, ул бик кызыклы нәсел. Ул Юсуфлар нәселе, Юсуф бабайлар нәселе. Әткәй ягы әйткәнемчә оештыручы ягы инде менә. Мин әгәр дә инде шушы дәүләт эшенә сәясәткә кирип киткәнем икән, бу инде әткәй тәэсире. Әгәр дә мин иҗат белән шөгыльләнәм икән, монысы инде әнкәйдән килә. Dünya şunday matur çağında eysin kartılık kirme bezinin ige eysin kartılık time enige. Минем
әбенки һәр вакытта да әйтә иде, улым, без кадермәтләр нәселеннән дип. Миңа бик кызык иде, ничек кадермәтләр нәселеннән. Мин әткәйне беләм, бабайны беләм, бабайның әтисен беләм, Гәрәй исемле бабайны. Шуннан арысын белмим. Кем икән ул кадермәт? Миңа кызык бит. Һәм шунасын сораша башладым. Әнкәйдән сорадым, әткәйдән сорадым, әбидән, бабайдан шунысы аңлата башладылар инде. Кадермәт ул безнең 5нче буын бабай икән. Шуннан безнең кадермәтләр булып өйрәтә башлаганнар инде. Әмма ләкин менә үскән сайын, үсә барган сайын минем күбрәк, тирәнрәк беләсе килде. Ул кадермәтнең әтисе кем булган, аның әтисе кем булган, алар нәрсә эшләгәннәр, нинди һөнәр ияләре булганнар. Менә буларны белән кызыкса торгач, мин әкрен инде университетларда укый башлагач, тарихчылар белән очрашып, әкрен үземнең шәҗәрәне эзли башладым. Һәм ниһаять мин 9 буынга кадәр барып җиттем бүгенге көндә. Һәм әле күптән түгел генә мин галимнәрнең ярдәме белән Мәскәү архивларыннан тагын бер документлар таптым. Ул да булса инде хәзер тагын 3 буын өстәлде һәм бүгенге көндә мин 12 буынны беләм. Инде үземнең аныкларым белән 13нче буын булды. Димәк, бүгенге көндә безнең буынның 13 буыны менә бу шәҗәрә агачына, нәсел агачына кергән һәм киләчәктә дә ул һичшиксез 2 якка да дәвам итәр дип уйлыйм. Рәзил Вәлиев 1947 елның 4 гыйнварында Түбән Кама районы, элеккеге Ширамәт районы Ташлык авылында туа. 8 балалы ишле гаиләдә олы ир бала булганга, ул бәләкәй чагыннан ук йорт тирәсендәге эшкә катнашып, ир-ат һөнәренә өйрәнеп үсә. Ә бит бала чактан ук кеше күңел теләгенә һәм табигый сәләтенә карап, үзенең кем булачагын күзаллый башлый. Ә Рәзил Вәлиев кичкенәдән ук музыкант булырга хыяллана. Моңа нәрсә сәбәпче булды икән? Болашақта минем иң беренче булып истә калган вакыйга ул безнең авылга артистларның килүе булды. Аңа кадәр дә күңелдә булган хатирәләр бар. Чөнки уйнаулар, чанашулар, чаңгышулар, самолет ясаулар, велосипед тәйрәүләр, зәйдә суқыйналар һәм башкалар. Булар көндәлек эшләр, көндәлек мәшәкатьләр, балачаганың көндәлек уен көлкеләре дип әйтер идем. Инде менә күңелгә кирип калганы, әлегә баягы иң беренче булып авылыбызга, авыл клубына артистлар килүе булды. Һәм ул нинди артист әле? Ул безнең халкыбызның иң мәшһүр җырчыларыбызның берсе Рәшид Вахапов. Ул вакытта авыл клубы мич белән җылытыла инде, ул суык, салкын, кешеләр инде туннар, тулыплар, пальтолар киеп, бишмәтләр киеп утыралар. Һәм ул вакытта авылда да гостиницалар, кунакханәләр юк, Түбән Кама шәһәре әле салына башламаган. Мин ул вакытта мәктәптә укыйм, әле миңа 7-8 яшь кенә. Һәм бу артистлар, бу җырчылар безнең өйгә кунарга килделәр. Минем өчен моннан да зур бәхетнең, моннан да зур шатлыкның булуы мөмкин түгел иде. Бу вакыйга минем күңелемдә мәңгә уелып калды. Һәм тагын бер нәрсә ни өчен уелып калды? Чөнки мин үзем дә музыкага ашык кеше идем. Минем әнкәйнең энеләре үзләре гармунда, тальянда, хромкада уйныйлар, үзләре гармун ясыйлар, гармун төзәтәләр. Һәм минем дә гармунда уйнарга өйрәнәс килә иде. Мин шушы артистлар килеп киткәннән соң, мин һич шиксез киләчәктә музыкант булам, баянчы булам дип үземә сүз биргән идем. Һәм җылы-җылы әткәйдә мин кибеттән хромка алдырттырдым. Әле хәзер дә истә ул яшел төстәге хромка. Аннан соң ул хромкага өйрәтә торган китап табып кибеттән гармунның телләренә ноталар ябыштырып, шулай итеп мин гармунда уйнарга өйрәндем. Менә бу минем иң беренче хыялым иде. Күрәсең, кичкенәдән үк олуг шәхесләр белән очрашу, аралашу Рәзил Вәлиевка иҗат агымына кирип китүгә зур этәргеч ясый. Беренче язган мәкаләсен дә ул бүгенге көнгә кадәр елмаеп искә ала. Ул бер язма булды, мәкалә булды. Ул әле хәзердә исемен хәтерлим, хәтерле изге дип атала. Безнең авылда бер заманында азып тузып биргән бер кеше булган, ул бик каты кешеләрнең теңкәсенә тигән, колхозлашу елларында, чорларында, сугыш елларында бик каты халыкның канына тоз салган кеше булган. Һәм менә ул картаеп, улгаеп җиткәч инде изгегә әйләнеп, халыкка акыл өйрәтеп, аны халыкка әхлакка чакырып йөри торган кешегә әйләнгән. Бу хакта мин күршеләрдән ишеттем, әбиләрдән, бабайлардан ишеттем дә, һәм шушы турыда хәтерле изге дигән, аның бер үткәне турында, үткән тормыш турында бер мәкалә яздым. Мин ул вакытта 6
6 сыйныфта, 6 класста укыйдым. Һәм шушы мәкаләмне район газетасына җибәрдем. Ул анда басылып чыкты. Һәм басылып чыкканның икенче көндә бу абзыйны малайлары мине тотып тукмадылар. Бик матур итеп кыйнадылар. Һәм бу минем иң беренче гонорарым шушы булды минем. Һәм мин иҗатның мондый ягы да бар икәнен аңладым. Иҗатның ләззәт кенә түгел, иҗат иткән вакытта кыйналырга да туры килә икән. Менә иҗат өлкәсендә минем беренче кыйналуым шушы булды. Түбән Кама урта мәктәбен тамамлагач, ул Казанга килеп 2 ел университетның журналистика факультетында укый. Аннары Татарстан язучылар берлеге юлламасы белән Мәскәүгә барып, Максим Горький исемендәге әдәбият институтында югары белем ала. Укуын бетереп Казанга кайткач, 1972 елда Балалар журналы Ялкын редакциясында башта әдәби хезмәткәр, аннары әдәби бүлек мөдире, соңыннан җаваплы сәркәтиб вазифасын башкара. Шушы чорда ул күбрәк балалар өчен язган әсәрләре белән матбугатта күренә. 1984 елда Разил Вәлиев Татарстан язучылар берлегенең идарә рәисе урынбасары. 1986 елдан 2000 елга кадәр Татарстан милли китапханәсе директоры булып эшли. Ул эшләгән чорда республикабызның баш китапханәсе татар китабын туплап, өйрәнеп, пропагандалап торучы фәнни оешмага, мәдәният һәм мәгълүмат үзәгенә әверелде. 2000 елдан алып ул Татарстан Дәүләт Советы депутаты, мәдәният, фән, мәгариф һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе. Кай вакытта миннән сорыйлар инде, менә син Дәүләт Советында да эшлисең, шигырьләр дә язасың, бу сиңа комачау итәме, ярдәм итәме диләр. Мин бу хакта шулай бик иш уйлаганым бар. Бер яктан караганда чыннан да бер-берсенә сыешмый торган нәрсә кебек. Дәүләт эше, сәясәт һәм иҗат. Бөтенләй төрле әйберләр бит, төрле тарафтагы, төрле катламдагы эшләр алар бөтенләй. Берсе бунтарлыкны таләп итә, үзең ялгыз гына калып эшләүне, бернинди кысаларга сыймауны таләп итә. Дәүләт инде ул ниндидер бер кысала. Менә минем үземчәлегем дә минемчә шушында инде. Менә шушы ике бер-берсенә сыешмый торган нәрсәне сыештыру. Ул бик җиңел нәрсә түгел. Ләкин мин аның уңай якларын таптым. Һәрбер очрашу, һәрбер кеше бер язмыш, һәрбер кеше ким дигәндә бер роман. Әгәр дә мин кешеләр белән очрашмасам, нәрсәне языр идем? Урамда йөреп кенә кешене аңлап булмый. Кешенең җанына, күңеленә керә алырга кирәк. Сиңа килгән кеше, менә депутатка килгән кеше ул бөтен җанын ачып сала. Менә бу иҗат кешесе өчен бик тә кирәкле нәрсә. Менә мин шушы очрашулардан кешеләрнең гозерләрен, кешеләрнең агызарларын тыңлап, үземнең иҗатыма да мая туплыйм. Һәм беренче буларак мин депутат буларак аларның мәсьәләләрен хәл итәргә тырышам. Икенчедән мин шунда ук язучы, минем баш миемнең яртысы язучы буларак эшләп утыра. Аннары депутат буларак миңа бик күп йөргә дә туры килә, хәтта Татарстанда, Россиядә гына түгел, чит илләргә дә чыгарга туры килә. Бу да язучы өчен бик тә кирәкле нәрсә. Ул язучының иҗат кешесенең күзләрен ача. Мин мәсәлән 1985 елда Әфганстанга чыгып киттем. Андый йөрүләрдә бит әллә ни кызык хәлләргә юлыгасың. Менә Әфганстанга барып төштек инде без анда 3 язучы, берсе Төрекмәннең язучысы, атаклы язучысы, академик, икенчесе Мәскәүдән Юрий Семенович Тарский дигән кеше. Төрекмән язучы Кылыч Кулиев заманында Әфганстанда илче булып эшләгән, Юрий Тарский Иранда эшләгән илче булып, алар бик тәҗрибәле кешеләр. Безгә барганда әйттеләр, Әфганстанга баргач сез бер нинди сәясәткә катнашмагыз. Көннәрдән бер көнне мине Әфган телевидениесенә чакырдылар, интервью алырга. Бардым, тәрҗемәче белән утырабыз инде. Шунда сөйләштек, Татарстан турында сораштылар инде. Шуннан соң телевидение корреспонденты миннән сорап куйды. Менә сез Әфганстанга килдегез инде, монда бит инде менә без дошманнарга каршы сугышабыз. Душман дип атыйлар бит инде яктагыларын. Сезнең аларга мөнәсәбәтегез ничек? Мин аптырап калдым. Мине бит кисәтеп чыгардылар. Сәясәткә кысылмаска, бу сәясәтне читләргә дип сез иҗат командировкасына барасыз, иҗат белән генә, бары тик иҗат белән генә шөгыльләнәсез дип. Мин аптырап калдым, нәрсә дип җавап биргән. Мин уйладым, мен булай дидем. Мин әле Әфганстанда беренче тапкыр гына, мин әле күптән түгел генә килдем. Мин монда беркемне дә белмим. Минем монда бер дошманым юк, бөтен дошманнарым Казанда калды. Шуннан соң булар килештеләр дә, шуның белән бетте. Шундай кызык, хикмәтле хәлләргә дә юлгырга туры килә. Шуннан да Разил Вәлиев күп кырлы шәхес. Аның иҗаты драматургия белән дә тыгыз бәйле. Язылган пьесаларына куелган спектакльләр республикабызның театрларында уңыш белән баралар. Аның шигырьләрен ятлыйлар, җырларын җырлыйлар.
Мин инде җырны язган вакытта ук аның композиторы кем буласын, аты ул җырчысы кем буласын да уйлап куям. Гадәттә. Билгеле һәр вакыт алай булмый, чөнки синнән сорамыйча да кай вакытта җырлап китәләр, җырлап бирәләр. Аларның кайберләре белән канәгать була алмыйм. Мәсәлән, бер алмана бишкә бүләк Дулкын таң җырын инде Илһам ага Шакиров үзе миннән сорап яздырды сүзләрен. Аның көе музыкалары бар иде, ул борынгы халык көйләре безнең. Аны Илһам Шакиров җырлагач инде менә канәгать булмыйча, миңа рәхмәттән башка сүзем юк. Аннары Хайдар Бигичев, шулай ук Хайдар Бигич белән без бергәләп эшләдек. Хайдар миңа заказлар бирә иде, менә разлеш шундый җыр языйга бергәләп дип. Хайдар Бигич белән дә шулай бик матур гына эшләдек. Аннары минем бик күп җырларыма композитор Рәшит Абдуллин музыка язды. Без шул вакытта ук инде язар алдыннан ук менә бу язылачак җырның кем җырлавын күзаллый идек. Башта аларның бик күбесен Ринат Ибраһимов җырлады. Ринат Ибраһимовның репертуарында безнең 17 җырыбыз бар иде. Рафаэль Сахабиев җырлады, Венера Ганиева, Зилә Сыңгатуллина, Асаф Валиев, Зинур Нурмөхәммәтов, Галина Казанцева. Мин ничек бу җырчыларны начар җырчылар дип әйтә алам, ничек инде аларны мин башкачарак җырласалар дип теләк тели алам. Мин буларның һәммәсендә дә бик канәгать. Билгеле яшь җырчылар арасында төрлесе бар. Мине иң нык борчыганы сүзнең, җырның мәгънәсен аңламыйча җырлау. Алар кийин генә җырлыйлар, сүзен җырламыйлар. Сүз бит беренчел. Ул бит Коръәндә дә, Библиядә дә әйтелгән инде сүз беренчел дип. Әлбәттә, Разил Вәлиев мондый югары дәрәҗәләргә гаиләсе белән тату һәм һәр вакыт киңәшләшеп яшәү нәтиҗәсендә ирешкәндер. Аның якын кешеләре, тормыш иптәше Алия ханым, кызы Сөембикә, оныклары һәр вакыт терәк, таяныч булып тора аңа. Бик рус язучысы Лев Николаевич Толстойның гаилә турында бик матур сүзләре бар. Ул әйтә, һәрбер гаилә бәхетле гаилә бөтенсә бер-берсенә охшаш. Бәхетсез гаиләләр һәрберсе үзенчә бәхетсез ди. Шуңа күрә бәхетле гаилә икән, әгәр дә инде ул чын мәгънәсендә ныклы гаилә икән, алар чыннан бер-берсенә охшаш. Ул инде аның төп нигезендә гаиләдәге кешеләр, гаилә әгъзалары бер-берсен аңлап, бер-берсенең күңелен аңлап, бер-берсенә юл куеп, кирәк вакытта килешеп яшәү. Безнең гаиләнең тагын бер үзенчәлекле ягы менә шушы 20 яшьтә өйләнешеп, шушы көнгә кадәр килеп җитү. 65-кә 45 ел безгә бер өмергә яшибез инде. 20 яшьтә өйләнгән кешеләрнең бик сирәге генә азагына хәтле яши. Чөнки ул вакытта бик күп мәшәкатьләр була бит, борчулар була, торырга урын юк, акча юк, кием алырга, кием алырга акча юк. Җитмәсә безнең балабыз туды, тулай торактан куып чыгардылар, урын бирмәделәр, торырга әйткән. Менә шуңа күрә менә шул вакытта без ныгып калдык. Шул вакытта әгәр дә Оларға тиеш кешенең. Бирешмәскә тиеш, чөнки аның потенциалын үзе белергә тиеш. На что он способен. Тырышырга кирәк, шул үзенең потенциалын үстерергә и воплотить в жизнь. Аннары менә Алия сөйләшкәндә хәзердә рус сүзләр кыска сөйләй, анысы гадәти нәрсә. Мин аңа өйләнгәндә ул 3 сүздә татарча белмәйде. Минем русчам каты-каты иде. Авылдан килгән, аның татарчасы каты-каты иде. Такие настроения. Менә хәзер инде шактый татарчага кирип китте, өйрәнде, тагын да өйрәнә. Бик күп сабырлык кирәк инде кешеләр белән яшәү өчен. Сабырлык дигәннән, чыннан да сабырлык дигәннән, Алиягә сабырлык кирәк, бик нык кирәк, чөнки мин бик җайлы кеше түгел. Ул иҗат кешенең берсе дә бик җайлыра булмый торганнар. Башкаларга карап. Мин төнге сәгать 2-дә сикереп торып яза башлаган микән әйбеттәге. Аннары минем бик бер җайсыз ягым бар. Мин язган вакытта өйдә чебендә чыгарга тиеш түгел. Минем бер кемдә килергә тиеш түгел, телевизорда эшләмәскә тиеш, йөрергә тиеш түгел, бер кеше дә минем бүлмәгә дә керергә тиеш түгел. Билгеле бу кайбер җайсызлыклар тудыра торгандыр. Шунда да моңа түзәргә дә кирәк бит әле. Мин үзем түзәм моңа, әмма ләкин мин өйрәндем, Алия да өйрәнде инде. Алия да өйрәнде. Мин язган вакытта миңа комачаулаучы юк иде. Сикереп тормаса, язмаса, мин бүлмәгә чиркәп киттем, нишләп. Кайсы вакытта карап та чыгам, төннән ничек икән, ничек ята икән, ничек язмый икән. Бу гаиләдә ярату да, хөрмәт тә бар. Шундый югары үрләр яулап, иңгә иң куеп 45 ел бергә алар.
30 да тулмый февраль кеткен, урамнарға шыплап март тулған, ағашларның саллы жәясіне оқ төгілі яфрақ тартылған. Қарғалар да бізге қарқылдамай, біз мәңгілігінде бұ жерде, бір тойғаншы көкке қариғалы, екі қолыны қойып берге. Қайғыларны салай гірләуікке, тұрғай тепшейік шатлықны, яз хабарын ешті барша құшылар біздің яққа таба ашықты. Тақса тақсын дұшман тірлейсім, бар табиғат бізні үз ите, бізні сағынып қышылар келе бүгін, көңіллерде бүгін бұз кете. Бу тапшыруны карагач кына түгел, аның бәгырьләргә үтәрлек җырларын тыңлаган сайын, без халык шагыйре Разил Вәлиевне һәр вакыт үз арабызда дип кабул итәргә язсын иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.